Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ. Хөрмәтле мөэмин мөселман кардәшләр, Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Сезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте ирешеп торса иде һәр барчаларыгызга да. Менә без сезнең белән кабаттан очраштык. Аллаһ Тәгалә насыйп итте шушы эфирга чыгарга. Ахыр заман галәмәтләрен дәвам итәбез. Ахыр заман дигән сүз, әлбәттә, бик күңелле сүз түгел. Ләкин ахыр дигән сүздән аңлыйбыз, һәрбер нәрсәнең ахыры булачак. Кешенең дә тормышы туудан башлана һәм үлем белән тәмамлана. Бу дөнья шулай ук кайчандыр барлыкка килгән, Аллаһ Тәгалә барлыкка китергән һәм бер заманны ул да бетәчәк. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Куллу ман галәйһа фан ва ябка ваҗһу раббика зул җәлали вәл икрам" ди. Җир йөзендә булган бөтен нәрсә барысы да юкка чыгачак ди. Фән, менә бу дөньяның исеме фани, Бетә торган дигән сүз, фани, бетә торган. Ә ахирәт ул җәмәгать, ул бак, бакый, бакый дип, бакыйлыкка күчте дип әйтәбез кешеләрне. Бакый инде ул мәңгелек дигән сүз. Баштан аңлатып китәсем килә инде. Ахыр заман нәрсә ул һәм кыямәт нәрсә? Җәмәгать икесе аның ике әйбер. Ахыр заман ул дөньяның бетүе, Ә кыямәт, ул дөнья беткәннән соң, күпмедер вакыт узганнан соң, бөтен кешеләрнең һәм җеннәрнең һәм хайваннарның терелеп чыгуы, каберләрдән терелеп чыгуы кыямәт дип атала. Кыямәт дигән сүз кыям дигән сүздән алынган, ягъни каберләреннән торалар һәм Аллаһ Тәгалә аларны җаннарын тәннәренә кертеп терелтә һәм алар торып Чыгалар каберләреннән йокыдан торган сыман шикелле, дигән пигамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Шуңа күрә ахыр заман ул дөньяның бетүе, ә кыямәт көне ул дөнья беткәннән соң кешеләрнең яңадан терелүләре. Мөэмин мөселманнар Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткәнгә барысына да ышанырга тиешләр, чөнки әгәр дә мөселман кеше, мин мөселман дигән кеше, ахирәт көне юк, үләсең дә бетәсең дисә, Бу кешенең иманы бар дип саналмый, ул кешенең иманы булмый, җәмәгать. Ул имансыз була, Алла сакласын. Без инде ахырзаман галәмәтләре турында сөйләшүне дәвам итеп, бүген мин сезгә әзерләдем Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләм Әбу Сәгыйд әл-Худри дигән сахабә тапшырган хәдисне әзерләдем. Бу хәдис сахих, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнән Әбу Сәгыйд әл-Худри дигән сахабә китерә һәм без ул хәдисне без ул хәдисне Сахих әт-Тирмизи дигән хәдисләр җыентыгында таба алабыз. Нәрсәне әйтәсем килә, җәмәгать, иң беренче чиратта. Иң беренче чиратта без шушы хәдисләрне тыңлаганнан соң иманнарыбызны куәтләргә тиешлебез. Ахырзаман алдыннан яшибез. Без, әйткәнемчә, беренче лекциядә әйткәнемчә, ахырзаман алдындагы без халык. Без Мөхәммәд пигамбәрнең саллаллаһу алейһи ва сәлләм аның өммәте. Без әле хәзергесе вакытта менә шушы вәгазьләремдә, шушы лекцияләрдә мин сезгә тәкъдим итәм пигамбәребезнең әйткән Ахырзаман алдыннан була торган кечкенә галәмәтләрен. Болар әйтелә кечкенә галәмәтләре, малые признаки конца света, малые признаки. Ягъни кечкенәләре бар, зурлары бар. Мин инде аларны сезнең игътибарыгызга ахырданрак тәкъдим итәрмен. Ун галәмәте, ахырдан килә торган, бер-бер артлы килә торган ун галәмәте бар. Алар зурлары, алар берсе килсә, икенче икенчесе киләчәк аның артыннан һәм ул инде зур галәмәтләре дип атала. Шуннан соң инде дөнья бетәчәк. Ә бу кечкенә галәмәтләре, менә без сезнең белән үткән дәрестә тыңлап уздык транспортлар хакында һәм ярым ялангач хатын-кызларның барлыкка килүе хакында. Без аларны көн саен күреп торабыз, җәмәгать. Алар бик каты фетнә тудыралар, ирләрне аздыралар һәм бу бик зур фетнә булып тора. Пәйгамбәребез вакытында андый хатыннар булмаган. Алар яулыксыз йөрмәгәннәр, тәннәрен күрсәтеп йөрмәгәннәр. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ахырзаман алдыннан шушындый кешеләр, шушындый хатыннар булачак дип хәбәр иткән һәм без моны күреп торабыз. Димәк, ахырзаман галәмәтләренең кечкенә галәмәтләре инде килеп җитте, без аларны күрәбез көн саен. Ә бүген, җәмәгать, җансыз булган әйберләрнең сөйләшүе хакында. Җансыз әйберләр сөйләшү, сөйләшер дип әйтеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм хәбәр иткән шушы хәдистә. Кабатлап әйтәм, Әбу Сәгыйд әл-Худри дигән сәхабә, радыяллаһу анһу, Пәйгамбәребезнең әйткәнен безгә китерә, тапшыра. Нәрсә дип әйткән сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм? Вәлләзи нәфси биядиһи дигән. Вәлләзи нәфси биядиһи. Мин җанымны үз кулында тотып торучы белән ант итәм, ди. Пәйгамбәребез ант итмәсә дә, ул дөресен сөйләүче бит инде. Ләкин бу хәдистә бик мөһим кирәкле әйбер турында сүз барганга күрә, пәйгамбәребез ант итә Аллаһ Тәгалә белән. Безнең бөтенебезнең дә җаныбызны Аллаһ Тәгалә тотып тора бит инде. Җанымны кулында тотучы Аллаһ белән ант итеп әйтәмен, ди пәйгамбәребез. Ант итеп әйтә. Ла тәкуму сәгату хәтта тукәллимә сибагул инса. Ахыр заман җитмәс, иллә мәгәр ахыр заман кайчан якынлашкан булыр, кайчан җитәр ди. Хәзер билгеләрен әйтә. Хәтта тукәллимә сибагул инс. Ерткыч хайваннар, ерткыч хайваннар, дикие звери. Ерткыч хайваннар Кешеләр белән сөйләшә башламыйча. Ерткыч хайваннар. Монда кырда яши торганнары да һәм ерткыч кошлар да, бөтенесе керә шушында. Кешеләр белән сөйләшә башламыйча ди. Ягъни, пәйгамбәребез әгәр әйткән икән шушылай, адәм баласы шикләнергә тиешле түгел. Чөнки без, мөселманнар, Мухаммәдун Расулуллаһ дип әйттек. Аллаһ илчесе, Мухаммәд Аллаһның илчесе. Ул Аллаһ Тәгаләнең рөхсәтеннән башка бер нәрсә дә сөйләми. Аллаһның рөхсәтеннән башка бер нәрсә дә сөйләми. Шуңа күрә Бу вакытлар әле җитмәгән, дип уйлыйм, ләкин пәйгамбәребез вакытында инде бер очрак булган, бер бәдәви гарәп, бедуин, сарык көтүе көткән вакытта бер бүре килеп чыгып, бер сарыкны алып китә. Ул аның артыннан куып җитә, әлбәттә, һәм сарыкны ала. Һәм шул вакытта бүре телгә килеп әйтә, шундый вакыт килеп җитәр, Шундый вакыт килеп җитәр, ди. Сарыкларның, ди, көтүдәге сарыкларның көтүчесе булмас, дип әйткән. Бу бәдәви бик каты гаҗәпләнә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына бара, аннары ахырдан көтүне тиз генә куып кайта да. Бу бүре әйтә, син минем сөйләшүемә әллә гаҗәпләнәсеңме, ди. Монардан да зур гаҗәп булган бер әйбер бар, ди. Нәрсә ул дип сорагач, ул Аллаһ илчесенең дөньяга килүе, ди. Ягъни Аллаһ илчесенең пәйгамбәр булып килүе, Мухаммәд пәйгамбәрнең пәйгамбәр булып килүе могҗиза. Шуннан соң бу бәдәви гарәп кайтып пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына шушы хәлне сөйли һәм ул шушында мөселман булып китә. Бу бер очрак була шушындый. Ләкин бу җәмәгать ахырзаман алдыннан киң тарала торган була. Ерткыч хайваннарның сөйләшүләре. Ләкин бу гаҗәп түгел, менә сөйләшә торган кошлар бар мәсәлән. Хәтта интернеттан күрәбез сөйләшә торган песиләрне дә, сөйләшә торган этләрне дә кеше кебек тавышлар чыгарып, сүзләр чыгара торган, инде без аларны күрә башладык. Ләкин бу минем җәмәгать версия. Э, минем версия. Ләкин пәйгамбәребез вакытында булган бу сахих. Пәйгамбәребез янына килгән бәдәви гарәп бүре белән сөйләшкән. Һәм шулай ук пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вәсәлләм: "Ва хатта юкаллима ар-раҗула азабата саутихи" дигән. Бусы җәмәгать тагын да гаҗәбрәк, тагын да кызыклырак. Э, кеше белән ди, кешенең кулындагы камчысы яки таягы ның башы сөйләшә башлар. Мәсәлән, әгәр таяк, таякның башы сөйләшер ди кеше белән. Моны инде кайбер галимнәр әйтәләр шулай ук. Бу версия шушындый, микрофон булырга мөмкин дип. Һәм шулай ук әйтергә мөмкин, э, шулай ук кешенең э, ике колагына куя торган наушниклары менә монда килә, ягъни чыбык белән, чыбык тоташа каядыр тагын нигә телефонга яки башка әйбергә. Һәм шушы аның чыбыгы шушы кулына тоткан. Аның таягының яки камчысының Э, очы сөйләшер ди хуҗасы белән. Һәм җәмәгать саутун дигән сүз саутун дигән сүз ул камчы гына түгел, ә бәлки таяк булып та тәрҗемә ителә, таяк итеп. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кайбер галимнәр әйтүе буенча бүгенгесе көндә менә шушы техника алга киткән заманда Кеше куллана торган менә бу Bluetooth гарнитуралар, бөтен менә шушы телефоннар, алар менә бүгенгесе көндә килеп чыккан, пәйгамбәребез хәбәр иткән әйберләр хакында сүз бара дип әйтәләр. Камчысының очы сөйләшер дигән. Камчы, без беләбез, чыбыркы дип әйтик инде, чыбыркысының очы сөйләшер. Һәм без моңарга чыбыркыга ошаган әйберләрне әлбәттә күреп торабыз бүгенгесе көндә. Вә шираку нәгълихи дигән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кеше белән башмагы сөйләшер, башмагы, ягъни аякка кия торган аяк киеме, әйтик, кроссовкалар, э, һәм шушы аяк киемнәренең баулары, шнур, шнурлары хуҗасы белән сөйләшер дип әйтәләр. Әйткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Һәм моны да без бүгенгесе көндә шушындый кроссовкалар, шушындый аяк киемнәре чыкты. Һәм шушы аяк киемен киеп барган вакытта кешегә үзе юл күрсәтеп бара торган, сөйләшә торган, әйтә торган ягъни спутник э, белән тоташкан. Ничә километр тизлек белән бара, әйтеп бара. Моны да интернеттан табырга була, бүгенгесе көндә чыга башладылар шушындый әйберләр. Ягъни без җәмәгать, әгәр дә менә хәзергесе вакытта без шушы әйберләрне күрмәсәк, без моны Чынбарлык иттереп, пигамбәребез әйткәнгә күрә кабул итәргә тиешлебез. Чөнки ул бер нәрсәне дә үз башыннан чыгарып сөйләмәгән. Һәм менә без мондый аяк киемнәренең, мондый башмакларның, кроссовкаларның чыкканлыгын күрәбез, җәмәгать. Менә без сезнең белән хәзер нәрсә аркылы связьгә чыктык? Телефон аша. Һәм менә без җансыз әйбер белән бүген сөйләшәбез шулай ук. Әгәр дә берәр ни соравыбыз булса, без үзебез, менә сез үзегез, моны караучылар, әйтәсез, э, үзегез Окей Google яки Алиса дип әйтәсез һәм э, сез үзегезнең соравыгызны бирәсез дә җавап бирәләр сезгә. Автомат җавап бирә, җансыз әйбер җавап бирә. Һәм менә без әкият дип кабул иткән әйберләр бүгенгесе көндә чынбарлыкка әйләнделәр түгелме? Менә әгәр дә сез э, искә төшерсәгез, теге э, царевнаның ничек иттереп көзгесе белән сөйләшкәнлеген. Свет мой, зеркальце, скажи, да все правду доложи дип, анарга мөрәҗәгать итә һәм ул анарга җавап бирә. Һәм без аны әкият дип укый идек кай вакытта. Һәм менә без үзебез дә шушы көзге белән э, сөйләшәбез бүгенгесе көндә. Көзге белән сөйләшәбез. Менә ул көзге каршыбызда. Менә мин хәзер үземне күреп торам. Һәм сезне дә менә чыкканыгызны, э, тыңлаганыгызны карап торам. Һәм хәтта сөйләшә дә алабыз, сораулар биреп. Менә бу җәмәгать зур могҗизалар һәм ахыргысы Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Ва тухбируху фахидуху бима ахдаса әһлуху бәгъдәһу" ди. Бима ахдаса әһләһу бәгъдәһу. Һәм кешенең ди, кешенең боты Аягы түгел, бот, кешенең боты үзе өеннән чыгып киткәннән соң, ди, аның өендә нәрсәләр булганны аның боты сөйләр, дигән. Аның боты, аягы сөйләр. Һәм без, җәмәгать, күп очракта шушы галимнәр әйтүе буенча, бу, әлбәттә, шушылай бер версия, ләкин монардан да Кызыграк әйберләр булырга мөмкин. Пәйгамбәребез әйткәнчә, кешенең боты сөйләшер, хәбәр итәр, үзе өеннән чыгып киткәннән соң, гаиләсендә анда нәрсәләр, нинди әйберләр хасил булган, нәрсәләр бара, Аның боты хәбәр итәр, ди, хуҗасына. Менә өеңдә синең шундый хәлләр, дип әйтеп. Менә без телефоннарыбызны куябыз кесәгә, һәм ул безнең шушы кесәбез бот турысында, һәм без күбрәк алып сөйләшәбез шушы кесәләребездән, шушы аякларыбыздан алып сөйләшәбез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм шушы телефоннар хакында хәбәр иткән дигән версия бар. Менә шушындый фаразлау бар. Бу хәбәрләрне э, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм болай гына әйтеп калдырмаган җәмәгать. Һәм хәтта кайбер кешеләр үзләренең өйләрендә камералар куялар, э, камералар куялар да, э, өйнең тышында да куялар аны, эчендә дә куялар, төрле-төрле почмакларга куеп чыгалар. Һәм үзе теләгән вакытта кереп, телефон аша менә шушы ботыннан шушы телефонны алып, карый специальный приложениесе белән керә дә шушыннан кереп карый өйдәге булган бөтен хәлләрне, бөтенесен карап тора. Кем кергән, кем чыккан, нәрсәләр эшлиләр, бөтенесен дә карап тора, тора алу мөмкинчелеге бар бүгенгесе көндә җәмәгать. Менә минем бүген сезгә хәбәр итәргә теләгән, сөйләргә теләгән шушы хәдис, кабатлап әйтеп узам. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, ерткыч хайваннар сөйләшми торып, ахыр заман җитмәс. Кешенең камчысының очы яки таягының башы аңа аның белән сөйләшми торып, ахыр заман җитмәс. Башмагының баулары, башмагы аның белән сөйләшми, сөйләшә, э, сөйләшә башламыйча ахыр заман җитмәс. Һәм аның боты, кешенең боты, үзенең өендә нәрсәләр булганлыгын сөйләмичә торып, хуҗасына ахыр заман җитмәс дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Менә шушы җәмәгать хәдисләрдән гыйбрәт алырга кирәк һәм без үзебезнең кайчан нинди заманда яшәгәнебезне онытмаска кирәк һәм әлбәттә инде Үзебезнең мәңгелек тормышыбызга әзерләнергә кирәк. Әзерләнеп яшик, җәмәгать, үзебезнең бурычларыбызны үтәп, Аллаһ кушканнарны үтәп, тыйганнарыбыздан, тыйганнарыннан тыелып. Чөнки болар безгә кызык өчен сөйләнми, әлбәттә, кызык моны тыңларга, ләкин без монардан гыйбрәт алып, үзебезнең иманнарыбызны куәтләргә тиешлебез. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Аллаһның рәхмәтләре булсын. Аллаһ Тәгалә э, һәр барчаларыбызга да үзенең рәхмәтенә ирешергә насыйп итсә иде. Дөньяда да һәм ахирәттә дә. Үзегезнең фикерләрегезне языгыз, җәмәгать. Бу шулай ук э, YouTube каналында да булыр бу вәгазь Аллаһ Тәгалә насыйп итсә. Шушының белән бүлешегез, фикерләрегезне языгыз. Киләсе очрашуларга хәтле әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.